Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам тугач, Габделмөтәлиб аңа Мөхәммәд дип исем кушты. Габделмөтәлиб Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәламне үз угылы кебек ярата иде. Мәккә олуглары арасында шундый бер гадәт булды. Бер кешенең баласы туса, аны бер бала караучы хатынга бирерләр иде. Ул баланы алып китеп тәрбия кылыр иде. Хиҗаз таулары арасында ике көн ераклыктагы урында Бәнү Сәгыйд кабиләсеннән бер төркем бар иде. Бик юксыллар иде. Һәр ел яз айларында Мәккәгә килеп, никадәр бала тапсалар, алырлар иде. Буйга җиткәнчә тәрбия кылырлар иде. Аннан соң китереп ата-анасына тапшырырлар иде. Ник дигәндә, Мәккәнең һавасы бик начардыр. Шул сәбәптән Мәккәдә тәрбияләнгән бала зәгыйфь булыр иде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам туган вакытта ул хатыннарның Мәккәгә килеренә дүрт ай калган иде. Габделмөталибның Мәсруҗ исемле бер бала караучысы бар иде. Аны Габделмөталиб азат кылган иде. Габделмөталиб Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәссәламне аңа тапшырды. Дүрт айдан соң Бәнү Сәгыйд кавеме Мәккәгә килде. Ул елны кавем бик зур кытлык кичерде. Шуңа күрә бала алырга теләп Мәккәгә күп хатыннар килде. Ул хатыннар арасында Хәлимә исемле бер хатын да бар иде. Бу Хәлимәнең ире Әл-Харис иде. Хәлимәдән бер угыл бар иде. Габдуллаһ атлы иде. Шулай ук ике кечерәк кызлары бар иде. Бәнү Сәгыйд кавемендә болардан да ярлырак беркем юк иде. Ул хатыннар Мәккәгә килгәч, һәрберсе бер бала эзләп табып, тәрбия кылырга алдылар. Мөхәммәдне дә аларга биреп җибәрергә теләделәр. Һәрбер хатынга әйтеп карадылар. Кабул итмәделәр. Моның атасы юктыр. Ятимдер. Моннан ни файда булыр, диделәр. Ни файда булса да, атадан булыр. Моның атасы юк. Аның белән зәхмәт чигеп нишләрбез, диделәр. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәламне алмадылар. Габделмөталиб күп вәгъдәләр бирде. Мин сезгә фәлән кадәр мал бирермен, фәлән кадәр нигъмәт бирермен, диде. Ышанмадылар. Иң соңыннан Хәлимәгә әйттеләр. Хәлимә дә кабул итмәде. Үзебез ярлы була торып, бу угланны алып ни файда булыр? Үзебезнең фәкыйрьлегебез дә җиткән, диде. Бәнү Сәгыйд кавеменең хатыннары һәрберсе бер кечкенә бала табып алдылар. Хәлимәгә табылмады. Ник дигәндә, Хәлимәнең Мәккәгә беренче мәртәбә килүе иде. Моңарчы килгәне булмады. Аны танымадылар. Аңа ышанмадылар. Ул хатыннарның огланчыкларны алып китәр вакыты җиткәч, Хәлимә күңелсезләнеп калды. Бик үкенде. Ире янына килеп, барча хатыннар огланчык таптылар. Өйләренә кайтып, ул кечкенә балаларны тәрбия кыла башласалар, мин гарьләнермен. Ни булса булыр, ул ятим баланы алыйк, диде. Нәтиҗәдә Габделмөталиб янына килделәр. Мөхәммәдне алдылар. Иртә белән хатыннар огланчыкларны алып, шәһәрдән чыгып киттеләр. Хәлимәнең бер начар гына дөясе бар иде. Аны иярләде, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәламне кулына алды. Үзенең дә кечкенә баласы бар иде. Аны иренә бирде. Диягә атланып, чыбыркысын айкап китте. Кәрван артыннан җитте. Узып та китте. Хәлимәнең дөясе Мәккәгә килгәндә иң арттан килде, чөнки дөясе бик ябык иде.